генә һөйләшеп алырга килә, кайбер йондызларыбыз менән. Кагыйдәләрне аңлатып китәм. Айда, һин аңлат әле. Безнең төп кагыйдә бүгенге сыгарылышта кем күбрәк русса һүз әйтә, шул кешегә без наказ уйлап сыгарабыз. Ошонда утырган килеш эдең бергә наказ уйлап сыгарабыз һәм безнең сараның азагында шул кеше башкарга тиешендә наказы. Ниндидер интерактив Интерактив, оештырабыз. дөрес Интерактив әйтә. русса түгел дә инде. Башкача сүз бармы интерактив дигән? Бар. Interactive. Ул инглиз теле. Әйткәндәй, Марселде еңелеп бармы? Мен Мунсанан килдем. Әйдәгә вакытлай. Япрактар ямшып турмаймын да. Әне икегез дә килгән футболкалар рекламага. Монда Ханкар, әйткәндә безнең спонсор Фидан үзенең футболкаһын әйт. Нимә генә реклама итмәйләр? Менә миндә место для вашей рекламы. Яме кемдәргә кирәк. Захир вообще килгән, Захир тебя. Футболкаһында. Һин теге тапкыр туйдан һоң килдең тиргә ала, ул расписываться итте, әйткәндә яңгырак кына. И сразу монда килдем. Хәзер Мунсанан һоң икенче тапкыр нимә белән котлая. Кәләшем просто иртәнсәк әйттеләр. Марсель, у меня есть идея тенелә. И без монда килдек инде. Ней, бүген безнең бүген кунагыбыз ул менә медиала еш килеп сыкмай. Һәм шуның өчен без аны сакырга алдык. Бик тә еш килеп сыкмай, яра. Ну, ничегендә килеп сыкмай. Ну, Килеп сыгып тора. Конкретно сыга. Конкретно пиво тотып сыга медиала. Мен кайда гына йөрмәм, бөтә ердә күрәм. Оны күрәм да. Ну, мин Это һез медиала. Кирәк кенә сыга. Ул-то вообще. Ул ор кеше. Кем ул? Әйдә, рәхим ит, кыш бабай. Айнур! Һин йоклайын тәңме? Айнур Аскаров әйдә. Уйнап торам, теге күсәнеп уйнап торам сәхнәлә үземсә. Вакил Борисович режиссер буларак әйтә: "Айнур, играй!" Мен әйтәм: "Уйнап торам да инде. Так тонко играешь, что даже я не вижу." Шундайрак айырмалары бар. Бәлки ысынлап та хәзер ни? Безгә задание бирәгән. Без отыграем. Нимә кәде? Белмәйм. Гамлеттамы? Һин уже хәзер. Мөхәббәт? Мөхәббәт. Мөхәббәт уйнарга өйрәтәйм хәзер. Нимә? Төшергән. Мөхәббәт уйнарга өйрәтәйм. Ну, Гомумән кинолар төшергәндә безнең бит бер общий план, ике кешегә бирәнгәй һәм восьмерка дигән нидер бар. Восьмерка ул ябай телмәр менән әйткәндә, менә берен булай төшерәһең, икенчесен киләһең дә менә бу яктан төшерәһең. Через плечо да. Сөнки менә концерт төшергән мәлдә лә, бер яктан төшерәгез икән, икенче якка күсәгез, ул һезнең кадрларыгыз бергә ябышмаячак. Шуңа күрә менә ике ир-егет күзгә күз карашып, мөхәббәт хисен уйнарга теләгез икән, бер-беренең күзенә карагыз да, мөхәббәт уйнамагыз. Бер-беренең кирпеген һанагыз, шулай. Шунда мөхәббәт килеп сыга. Шунда мөхәббәт килә сыга. Инде берәй матур гына көй ягып ебәрһәң, фонында. Шуннан катыныгызның күпме кирпеге бар? Саф мөхәббәт була куя. Ну, кирпектәр күп, Аллаһка шөкер. Нимә, отыграем? Ну, тегендә, һиңа түгел. Бер-берегезнең күзегезгә карагыз да, әйдә. Егетләр, әйдә. Юк. Күзгә күз карашыгыз да кирпегезне һанагыз, истән генә нисә кирпеге икән. Әйдә. Музыка куялар сән. Мин уяламы? Кем уялмай? Нәмәкәй, потом кыркырыгыз ярыймы? Рилска һалмага төшермәгез. Так, убрали телефоны, кара. Кара. Мин аны карагым килә. Егетләрдән Һиңа мөхәббәт юк бүген. Минем мөхәббәт өйдә. Йоклават. Мөхәббәт Яновтар, әйдә. Кул мөхәббәтов. Кулмы әллә кулмы? Кул мөхәббәт. Телефоннарда алып ташлагыз, диләр. Беренче рәттән карагыз. Беренче рәттән төшер. Ярай, музыка бармы? Любой да койлар бар. Әйдә берәй Титаникта куеп ебәрһәң моны. Берәй Loving you. Вот шуны йырлар әле. Или Love is you ма шу? Әйдә. Инглизчә, может, башкортса берәй. Ну, Һин һәм мин. Давай. Әллә нинди ике матур кыз менән егет. Һин һәм мин. 15, 16, 17. Моны Фиданга ышанам. Стоп, снято. Рахмат. Шәп. Фидан ярата инде да. Фидан реально һинегә килеп сыктык. Нигә килеп сыктыңмы? Азаматты күрмәдем, но һинеке килеп Егетләр, сыктык. әзрәк бүлешегез әле, менә бер-берегезгә күзегезне карагызмы?
Күзгә карау гел кыен. Күзләре ул ниме келәү? Зеркала души. Күңел көҙгөһө. Ну һин ошолай кирпеккә карат дигәнең, миңа еңелрәк булып китте. Еңелерәк була. Гомумән, минең шундай күзәтүем бар. Безнең рус кешеләреннән Мәскәүдә, Санкт-Петербургта күп кенә елдар яшәнем, укыным бит инде. Һәм улар белән безнең айырма, без башкортлар бер-беребезнең күзебезгә карамайбыз. Нинди мәлдә карайбыз? Я һугышырга теләгән сактайбыз, күзгә күз, һин нимә авторитет мәлдә шундайрак вакытларда. Яки бер-береңә мөхәббәт хис-тойгыларын һөйләгән сакта. Гомумән, ябай гадәти тормышта бер-беребезгә күзгә күз карашып һөйләшеп утырган юк. Бит. Ну, нидә деловой беседала, нидәдер шундай осрашулар булганда, мин Миңа кыйын мәсәлән. Мин һугышыр алдынан мин кастым ул, мин беркемгә карамадым. Миңа кыйын мәсәлән күзгә күз карап адактан менә кастың бит. Потом күзгә потом карап утырып. Ну, онда фонарик килеп сыкты? Юк, юк. Если касаң икән һугыштан бит. Адактан күзгә каравы икеләтә кыйнырак үзеңнең күзләреңә. Шуңа лучше касма. Ага. Тукмалырга ла? Лучше һугыш. Кайткас күмгү бит инде. Капланган, бернеме Күрмәң. Уже. Күзгә карап була. Ошо айтып, ошо айтып. Ну, миндә бернеме лә. Айтмаган да була тиң. Миндә үзгәрмәй бернеме лә. Идел дус минем. Бүген монда минең дусым Идел Арылбаев, Башкортстанның халык артисты, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты һәм башкалары. Торып кына күрен әле Идел дусы. Аллага шөкер һин менә. Син зашел безнең тапшыруга. Рахмәт. Оялмай башкортса һөйләшүем һәм менә шулай аралашуым ул минең Идел дусымдан тора. Иң генә сөнки безнең белән бергә укынык. Һәр минекене. Сибай сәнгать колледжында. Сибай сәнгать колледжында. Сибай сәнгать колледжында бергә укынык һәм Идел менә мин русса һөйләшеп өйрәнгән булам. Идел русса бөтенләй һөйләшә белмәй торган. Сак теге телен хандыра һәм без бер-беребезне мин аны русса өйрәтәм, ул мине башкортса өйрәтә. Шулай итеп нисектер дуслашып киттек тә һаман да моны нисәмә юл. 20 елга якын дус булып аралашып яшәбез. Телдәр менән алмашып алдык инде. Шулайрак. Әдрәк тоташып алдык телдәр менән. Уртак тел тапты. Әдрәк французский поцелуй эшләп алды. Әдрәк русско-башкирский. Русско-башкирский поцелуй. Триколор онда килеп. Ой, лайтып филмәгән инде анда. Ярай, ул тем более ней. Кстати, без яңа һине уйла утырдык. Һинең нидәдер званияларың бармы ул? Бар. Шәйхзада Бабич исемендәге дәүләт премия лауреаты. Шәп. Беренче. Көтеп торыгыз, бу беренче генә. Бу беренче генә. Артабан. Хәзер фавула. Санкт-Петербургтың хакимияте русса белән тәрҗемә итәм. Хакимиятенең яшьтәр премия лауреаты Санкт-Петербург каласында. Вау. Һоннан Башкортстандың атказанган сәнгать эшмәкәре. Русский медвежонок 2002. Әсәемнең яраткан малай 2015-тә. Һоннан ише бер 5-6 бәләкәсе вак ниндидер нимәләре бар, әмма иң төп минең звание Башкортстан нисек була? Нисек була? Исем? Молодец. Афарин. Иң зур каданышым ул әлбиттә минең балаларым, минең тугандарым һәм минең Башкортстаным. Монда Быстренько премияңды, Салават премияңды бир. Сценарий буенча, мәсәлән, язылган актер ошо мәлдә, менә ошо ситуациялар иларга тиеш, актерның килеп сыкмай, но яшьтәре төшмәй, кипкән. Шундай осрактар булганы бармы? Булганы бар, уның өчен безнең төрле лайфхактар бар. Хуган, уволен лайфхак. Хуган, Наил Баштайлдың йырдары. Хөртәбез төрле маздар бар. Иң ябай теге корейский звездочка мае бар. Юк, якын. Точно елай. Эргәһендә әмма ул түгел, корейская звездочка маз бар да. Шуны шу күз астына гына хөртәләр дә. Я аммиак ескәләрне кына. Менә ошо студент елдарында ниндидер шундай хәлдар булдымы?
Теге выпуста әйткәйнек тетрәндергез дигән. Тетрәндергез хәлдәр булды Сибайда әлбиттә. Сибайда. Санкт-Петербург- Кемдеке булмады Сибайда? Санкт-Петербургта, Мәскәүдә булманы ондай тетрәндергез хәлдәр. Моны Сибайда булгыла турган. Сибайда була инде ул. Булгыла балайны. Сөнки горняктар әле күптәр, в общем, бандиттар, бөтәле бандиттар һәрбер урамаш двор тидер. Ну, урам аша дигәндә бу инде. Ихата. Ну, ихата түгел инде ул дворы. Кытырык дигән. Һәрбер кытырык хайын. Сарактан тыкырык. Ай, Кытырык это вот здесь. Күлдә кытырыкты сыга еще. Авыру шундый бар. Катаракта. Кытырык аны һин йөргән юлдар. Мин йөргән елдар точно. Бер. Шулай итеп, осраша торган акай Сибайда. Ну, без бирешмәнек. Нисә хугыштыгыз? Бер тапкыр хугыша башланык икегә, һин уны беләһең әйткәндә, ул егетте исеме Айгиз Тубиндеке. Беләм. Белмәм, бергә яшәнек. Әйе. Һинең агаең менән. Әйе. Һәм бер заман филармониянан кайтып барабыз. Ул үлде, кстати. Юк. Кайтып барабыз һәм хәзер Буштан буш тигез урында кеше өлтүрәсе. Мен уйлам, шул хугышкандан һуң. Ул үлде, кстати. Ярай. Өчем нык кына әйтеп кайтып барабыз. Ошы менән берәүгә хугырга әйтеп китеп бара Айгиз. Мен әйтәм, Айгиз, әйдә кайтаек та ятаек, иртәгә дәрескә барырга. Бетеп, юк. Каршыга инде егетләр килә. Берһен ошай ни менән яурман тиделәр. И хугыш башланып китте. Улар өсәү ине, без икәү инек. Инде барып теге тукмай башлаенда берһен яга башлаһаң, икенчесе киләләр ябышып ыргыталар. Берәү күсеп тик йөрүшә, икебезнең араһында. Безнең булай күстәр тигез ине. Әсне әйткәндә. Но Айгиз бер заман арынла касты. Өсәүлә миңа калды. Баш шакмак булып кайттым. Айгиз менә бергә яшәп, ишек шакыйм, Айгиз ишектә астыла тора, күзләре яшьләнгән. Гафу ит мине, Айнур, гафу ит. Асыл штеле. Айда каштарыңда ханамайдымы вакытта. Көтүп тур, мен төшерәм, искренне килеп сыкты. Нимәгә гел шулай буны? Кем Әйтеп кенә бетәйем дә, бу минең тормышымда иң олын, иң теге ялыктыргыс хугыш булды. Әллә 2 сәгать, 3 сәгать хугыштык. Полный метр. Evet. полный контакт. Аргансы. Минең дә әйткәндәй хугышканым бар. Но нисек инде, менә мәктәптә укыганда хаталар оештыралар да инде. Просто бер егет килде лә, берде тондырды, мен яттым, вот хугышым булды. Ну, нормально поспал. Юк, туеп, ул хаты дигәннәр һәйбәт икән. Шуга без хугыштарга күнеккән без ул. Ярда ла күп хугыша торган. Шуга минең таныуларым да әле 2-3 тапкыр хынган. Алла рәхмәт, төзәтергә йөрүйнем, әмма вакыт хәзер эшләр башландылар. Төзәтәйемме? Нигә хугышып утыралар шунда? Нигә Айнурга я нимәгә әйтәм тиң? Ну, мен просто кызык. Гел хайны шунда кеше табыла, әйбәт, который әйтә. Менә ошо йодрыкман берәйне хугырга инде, әйбәт. А потом утыра гафу ит. Гел шулай, минем бер тоже таныш инде, ну, лакапка әйләнде инде ул хәбәр. Бер тапкыр бер агай машина һатып алды инде. Эй, макта инде машинам шәп, кара теге, смотри, как умею теге. Әйтәләр дә инде, ул теге аяк менән дә йөртеп була, рули еңел генә. Ал мужиктарын тәяп теге, эсеп куанып йөрү инде. Аузылар, шулык көндә алган көндә үк. И все, потом теге, ну, нисек әйтәләр әле. Хатыным менән шунда йомшак күңеллегенә ир булып йөргән адак. Аягым менән ашатып, руль итеп маташкан да кулаган. Тәгәрәгән текмескә. И ланы тоже. Менә шунда әйтергә кирәк, үлде ул дип. Иң тәүге кинотеатрда караган фильмыгыз сезнең нинди булды? Мин үземдекенән әйтә башлайм. Давай. Әйткәндәй, тавыш нисек, яхшымы? Ишетләме, бөтә ишетләме? Ну, минеке насаррак әйт. Әйтме? Ага, ярай. Рәхмәт. Настройка үтте. Это һинеке. Все-таки музыкалку закончил. Нимәгә мин бу теманы асырга булдым? Чөнки мин исләйм, менә Бәләкәй сагымда, Баймак районында, Түбә касабаһында яшәгәндә, Кайда яшәгән? Түбә касаба, Тубинский, Талкафның бер як төбендә Тубинский. Тубинскийдә үтеп барган һайын Тубинск дип язылган, мен әйтәм, Фидан бушка гына блогер булып китмәгән, монда Ютубинск дип язылыр кирәк. О, Заготовочка. нормально. Нормально, Нормально, да? Әйе, алкышлай кайдагы.
Шонда мен бала сағам шонда Тубинскийда өтті, каникулға қайтқан хайын шонда болдым енді. Һәм ислем, мына еңмеш фильмін қарағанда, мен шо ислеп қалдым. Атақ, мен де бәлеке сақта көкей тұтып үйрейінім. Тек біздің мал болманы бейді. Тек біздің тауық болманы. Мен қолдарды тұтын, қолдар бар. Мен шаяртайым ғана, тек айным. Тек біздің тауық мал болманы деп. Шын, бәлеке сақта көкей тұтып үйрінім өтеді. Но көкейді күршілерден тұрған біздің сөйке ғайлабыда мал тұтманы, тауық та болманы, бір мәлі болманы. Но әмі ислеметінде көкей болмаға, юмыртқа болмаға. Ол қыз деп атала. Йоқ. Киноға енер үшін, ол уақытта 50 тен аға тұрған. Ислеген бішіндей, моторығына 50 тенлік бір купюралар бола тұрған совет замандағы. Совет замандағы? Ну... 97 жылға теклем. Әдірек мұна... Мұна ұшындайрақ түсті ол купюра ислеген мен әдірек ұшындайрақ. Һәм киноға инер үшін біздің матбуғат йортында кинотеатр болды. Бізде матбуғат йорты болды. Баласағын бұманы... Киноға инер үшін... Көкей жоқ, баласақ жоқ, матбуғат йорты. Матбуғат йорты бар. Мәдәниет бар. Киноға инер үшін көкейгізді тұта тұрғанлар. Так, бүгін КДС ярамай. Көкейді менің неге тұғынсы кластағын тұта баштамын. Ол вақытта Альберт ағай, есімі Альберт болды шекелі, Роберт болды ма, шынтай рағында бір ағай, кім деп аталауы мұна? Киномеханик. Шуды ислам Юпитер люлькаға мінен матбуғат йортына келелі, ярты сағат алдынан, бізді қаршылай өтінде ешек алдында бізді кім көкей мінен, кім иллетин мінен. Һәм менің бірінсі қараған фильмім болды Терминатор бірінсі. Шыл текілім қарт білі. Терминатор бірінсі. И то ол, наверное, где-то бір елдан бірге келіп өткен, наверное, біздің Башқұртстанға. Но шу текілім мен хисләніп сықтым. Бірінсі тапқыр фильм қарағандан хоң. Это было... Қорқманым, мен Терминатор қарағанда өзімгені қарағайын. Қорқтым телевизордан. Деп ілінген машина кешілерді өтіріп өрейді хаң. Немешлейін ол темірге қаршы. Уже ойлай баштан біреу магнит болға шында деп. Мұралайтып мен кересінсі хисләніп сықтым енді. Охо, бұл немеке ол, бұна ошы кино мүнне не үшін хисләндім? Çünkü біздің өйде теге белекегіне телевизор, рассвет деп атала тұрғаным ол Плоскогубцаман. Плоскогубцаман, точно, плоскогубцаман. Антенна біз онда двухэтажкалай Марста. Антенна айға бейленіп қойылған. Антенна, Старлингта. Аллаға да шайтыра. Аны нендедір бағанаға шайтып теге бейләгендер үскерек болған өсін. Шан тұтмай башлаға ағай меңа Фидан бар бұрып кел! Тәң екінші этажға. Хавантуй бағанағына менген. Бұран дегенде тұтам ма жоқ мұ? Шулай болды біздің баласақ. Екілі шай болғандар. Менікілі шулай болды. Менің бірінші кинотеатрда Исанғылда болды Радикал. Сонда Мадагаскар болды. Вообще төпсікті! Мен де қорқып сақтым. Ну да арыслан. Теге зебраның көтін ұшайды ішінәні. Ашайда оң. Но хен көкейдер мән инмәнің ма? Жоқ, көкейменен сықтым. Аллаға шүкір. Біздің ауылда шылар кинотеатр болды. Ауылда, Байышта ма? Байышта, вот сен тұрдың бұд? Байыш клуб. Сонда кинотеатр болды. Мұнда ұшай, өстен ұшай автоматически немеге түші тұрған. Лифт? Етті. Ұшай экран, аппақ қана, и шында кино көрәтті тұрған. Но классика, конечно, әр уақыт көрәттілер онда хинд киноғын. Индийский кино. Бүтті инәйлер, семішкелерін алып, орындар етмей тұрғайны. Ұлтырғыстар оны тұтып, өздерінген сыға тұрғайны, онда орындар етмейінге. Балалар шауламағыр деп әйті тұрғайны. И постоянно үзілі тұрғайны немекей, пленка.
Өзілі ен ұлтыраһың тейсін. Көтіп өт. Қараңғыла ұлтыраһың. Обязательно біреудің шапканы тартала. Югіріш баштанауында. Постоянно шылай. И ана шу кинотеатрда хин кинолары постоянно ниндейдер кинолар, там Жан-Клод Ван Дамдың кинолары, боевиктар, нейдер, Жан-Клод Ван Дамды қараған, вообще қайтқансы балаларыма ұшып қайта тұрған көтерді. И бір заман алып келділер бір кино. Ол киноны біріншіге ешеттім, и білді просто... Онда 18 плюс деп алған. Обычный қағыз бетінде Гүлхан Хамзаға ядып қоя тұрған, магазинға алып қоя тұрған. Там кино енді. И ол кино ядылған «Властелин колец» деп. И мен кеттім шул киноға. Ниндей неме екен? Жан-Клод Ван Дам төше ярайын деп. Представляете, мен шуны ойлап кетіп барам. Күтіп тұр. А «Властелин колец» несенсі жылда? 2003-тем. И мен бардым. Мен шундай кино неме екен аңланым. Вообще бүтінлей тегі сценарий. Білге бетінде яуызлық бар, яманлық бар. Яуызлық, яманлық, яуызлық бар, яқшылық бар. Яманлық ман яуызлық. Яқшылық ман яуызлық бар өтінде. Яуызлық бірінінде іш бұлала енді, и әр уақыт страдать етәлі біздің яқшылығымыз, азақтан яқшылық ем қояла, хэппи-энд, и бүті киноларда шундай форматта. Бұнда индейдер такой нөмекей. Амында «Властелин колец»та орктар прям непонятно, что... Непонятно. Бәлки яқшылар олар, недейдер мотивация бар, да? Ну, менге нығы құшана енді. Потом, шунда оқ мен қараным, Том Хэнкс төшті бір «Большой» деген фильм болды. Тоже мен құшаны. «Большой» деп аталайын ол фильм. И Сүмбілдің етінсі яйын. Шунда қараным. Сүмбілдің етінсі. Бұны ешіткенде жоқ. Мен ешкен бәріні қарағаным жоқ. Болат Юсупов Сүмбілдің етінсі. Ол үстінде яй ғыр. Ол да Болат Юсупов. Менің бала сағым Фидан менен Марселді қана оқшаған ені, әйтеріңде біз бір ауылда атауы өткенбіз. Қызық ебет. Хин түбінде, хин қай байышта, мен Мақанда, Мақан ауылы Хайболар районы. Десек? Мақан. Порш Макан? Да, реально, можно купить Порш Макан. Ол армияда түгілмін. Армияла это ол. Макан деп атала ауылы, я Мақан. Шунда тауы өстім. Таумағам да өстім, шунда. Несенсі классқа деген. Хоңынан ғана ақиярға көстік. Һәм біз йомыртқа, көкей, екені шешелер тұтып үйренік киноға. Бұны, бұш шешелер. Бәке сақтан шеше тұтып киноға үйреніп. Хаман шыл айтамын. Настолько впечатлило. Айнұр такой клубқа келіп етәйт. Үсібітер әмән. Максимально пафосный. Юлбы. Һәм ең бірінші хәтердә қалған кинолар, әлбетте олар бөтелі пленкалайны, бобиналарды алып келер, автобустан ташлайдар да, шай қалдыралар да, но ең мүшті мен сағылдырдым. Ишітмәнем, тағы бір неме кәді? Бобина, яуфы, бобиналар. Ол прям зур баба, бобина деп аталады. Жоқ, қатының хибірхе, бобина. Пленкаларды алып келелеріне рейсовый автобустар менен һәм остановкала қалдыралар ені. Шуны киномеханиктар келіп алала, һәм барып киноға күрәтеләр дә, икенче көне кире алып келіп автобусқа утырталар шулай. Һәм моны без кайсак балалар асабыз да туздырып ебәрә торгайнык анда-монда. Әлбәттә, хәзер ул айтмас инем, үзем атата булсак та. Искусственно булды. Флешканы алам да. Киноны мен күп караманым, «Двойной удар» Жан-Клод Ван Дам. Бірінші фильмі. Шул тирәләй Сильвестр Сталлоның фильмдары, һәм бик күп хин фильмдары. Гомумән, заманса кинотеатрга мен тәүге тапкыр 2007 елда Санкт-Петербургта минем хатыным Анастасия алып барды, һәм тәүге тапкыр мен Dolby Surround 5.1 яхшы сифатлы кино, ниндейдер фильм булгандыр, но иногда точно шеше алганың, наверное. Ну, ладно. Булган шулай. Анастасия башкортса аңлайм. Аңлай, башкортса аңлай. Әйткәндәй, аны күптәр мәрия дип уйлаганнар да, ул мәрия түгел. Кем уйлана бер Беренчедән. Без башкортлар вообще улайтып уйламайбыз. Бер касанда. Бездә худ юк дигән. Ябай башкорт исеме Анастасия. Миндә Алиса. Анастасия Ильшат кызы. Ну вот. Аскарова. Аскарова. Кыз фамилиясы Арылбаева иде. Туганнар мәллә? Тугандар түгел, юк, бер фамилиялы кешеләр. Анастасия гомумән кызык ул безнең тормыш. Тигне һөйләп үтәйем әле. Мин Мақан авылында яшәгәндә Ахмет Шин урамында яшәдем. Һәм Әбешкә йөренек минең өләсәймен кыртатайым шунда. Әбештә мәктәп исеме Каюм Ахмет Шин исемен йөртә. Һәм аның бюсты тора. Көтеп тору.
Советтар Советтар Союзы Союзы геройы. Ул минең Анастасияның карт атаһы, прадедушка килеп сыга. Шуңа күрә мин гомер буе яшәнем Әхмәтшина урамында, әдрәк мәктәптә укыган Әхмәтшина мәктәбендә. Акъярдал Әхмәтшин урамы бар һәм моны Осратхан Шуннан өйләндегез. Анастасия Кайым Әхмәтшиндың ейәнсәре була шикелле. Мин Рами Гарипов урамында яшәгәйнем. Ярай, молодец. Молодец. Мен дә. Касан немәләр мине бәйләр Мин Гарипов. Салават Юлаев урамында яшәдем. Салават Юлаевка өйләнмәйһеңме беренче? Юлаев. Ярай, Мен центральныйда яшәдем. Нимә әйтәм икән? Ну, кстати, Школьный урамында яшәргә. центральный урамында яшәдем. Минең йортым 36-нчы йорт. Абайшта инде. И кәләшем тоже центральный урамында яшәй. Угадайте, ниндәй? 9. Юк, 26. 36-26. Ага. Ну, так можно все подтянуть под конспирологию, аңлай? Ну, романтика булып дип кенә инде. Хисләнеп ултыраты. Это бана юрны. Әйткәндәй, мына шундый кызык һорау, мына мин еш кына күрәм якут кинолары нык популяр. Бездә Рәсәйдә генә түгел, айрылса дөньяла. Ул нисек улай килеп сыга, уларның мәктәбе шундый көчлеме ул? Әллә, ну, безгә Башкортстанда шулай торга була микән? Иң төп һорау. Безләр как будто нейди мәдәният йортында кайдалар теге студентлар менән очрашуда утырабыз. Якут хәзер бик яхшы һорау. Бик яхшымы? Мин аңламайм, нимәгә улар якуттар, ну, улар нисә? 500 мең? 700 мең. 700 мең. 700 мең, evet. Вот улар сын индустрияны прям разрывать итәләр. Елына 200 кино. Күргәнең бармы? Белем баласакта немецлар разрывали. Немецтар нык разрывали. Рентовала төнен. И в кадре тоже. Бала кызыкмы? Якуттар кызыкмы? А теперь перейдем к якутам. Белмәйм, бул озак кына вакыттар баргандыр. Берсен һавык кайда бараһың? Кинога бараһың. Иң арзаны кино барып карау беренчеһе. Икенчеһе рух көчле булу дип уйлайм. Улар үз телендә фильмдар сыкха һәм инглиз телендә я рус телендә фильмдар барһа, улар үз телен хайлайлар гел генә. Моны бит башкортлар улай түгел кызганычка каршы. Рус фильмы булганмы? Башкорт фильмын иң һуңгы башкорт фильмын барып хайлайбыз. Ни өчендер белмәйм моны. 15 ел кинола эшләйм, шулай икән беләм. Чөнки шундай фикер йөрий, нимәгә аны карга байсыннан күрәтәләр ул. Бушлай булырга тиеш, башкортсаһы гел бушлай булырга тиеш, шундай фикер бар. Без ул фикер менән көрәшәбез гел генә. Ни өчендер белмәйм. Башкортларга кино кирәкме, юкмы дигән һорауга күптәр әйтә, кайда безнең Салават Юлаев фильмы, кайда безнең Урал Батыр турында фильмдар. Гомумән ябай гына фильмдар төшергән сактар тала улар үзләре үзен моны аклай алмай. Әлеге көндә без әзерләп ятабыз башкортса фильм хоррор. Албасты дип атала. Һәм ул Нисек? Авыл басты? Албасты. Албасты. Ул нимәне аңлата? Ул ниндидер легенданың бер герой исеме. Ул Шулай түгелме? башкорт халык риваяттар китабын асып караһаң, онда язылган Албасты ул шунда бер йен, яңгыз йөргән, бер кайдалар осраган ир кешеләрне үзенә ялеп итәләр, аның озын түштәре, киренсә борылган аяктары, куркыныч кара сәсләре һәм Ну кемгә охшаган әйдә, баш эстраданан кемгә охшаган? Һәр беренә. Собирательный образ, да. Собирательный образ башкирской эстрады. Кайбер бер Зайниддинның костюмдары. Кстати, костюмерга әйтеп куйгыды, если что алар. Зайниддин менән бергә эшләгән. Шундай моны фильм әзерләп ятабыз, башкорт телендә буласак, белмәйм, самалап карарбыз. Башкорттар барып карармы, юкмы? 40 метрме? Юк, озын, тулы метражлы фильм. О, тулы метрга башкорттар бармы икән, белмәйм. Кыска метрга. Вакыт әз дигән. Вакыт итмә. Кетү кайта! Хайыр хавырга кирәк! Юк, беләм. Полный метр карарга вакыт юк безнең. Безнең нишләптер бына башкорт фильмы әгәр дә теге үтә, допустим, бөтә Россия кимәленә он танылу ябылага. Шунда гына бит. Ой, ысынлап та безекеләрендә дип барырга можем, кстати. Әйе. Аны бар бездә башкортларда. Ну, менталитет шундый.
Нимә эшләйсең? Нимә эшләйсең? Моны бергә эшләргә кирәк. Аллага шөкер, менә утырабыз, һөйләшәбез, аралашабыз. Ниндәйдер фикерләрдә бер-берегә алып барып иткерәбез. Мин уйлыйм, киләсәктә бер 30-40 елдан бәлки башкортлар кинога йөри башлардар, калһалар. Әйе, йөрерләр бәлки, но уже русса киноларга. Ну, һиндә мәсәлән дә инде, һиндә үзеңнең блогыңды русса апара башлагас, һиңа күбрәк языла башланалар, күбрәк. Һәм мәсәлән һин Россия кимәлендә популяр булып китһәң, шунда башкортлар башка әйтмәйдер. Нимә фидан, нимә. Тик һиңа бәлки русса алып бара башлаган шул башкортлар да күбрәк язылган. Язылды. Ну, юк, мин бит райондар буйлап йөрим. Мин райондар буйлап Әйткәндә, ничәп һине бер төкләп башкортларны шәт биеп алам. хәзер һиңа һорау. Ничәп чиновниктар һиңа киләләр, әле инде глава алдына отчитываться итеп торалар. Белмим мин үзем беләм. Как будто ты решаешь это. Киләләр аша әйтеп, так, ну, шунда что-то дөрес түгел. Поработаем, Тайфун Калсаев. Алар моңганда ничек та күпергә дә капалсы. Яра буялар нимә краска купкан дип карап торам. Юк, мен шакитеп күпердә. И шул нидәр бит инде, тоткыстар. Тоткыстар бит инде. Шакитеп бардым да, и бар тырнак астына бер нәмәкә кирип китте. Ну и всё, мимо фаст дигән һәм мен сразу Обидно просто. Обидно просто. Юк, иң кызыгы улар нимәкә, улар ихтибар итәгез бөтә яшь чиновниктар улар Яхшырак аралаша. яхшырак аралаша һәм типичный чиновничий фразалар уларда бар. Мәсәлән, мин әрләнем, ну, замечание эшләнем башлыгына. Ул адагында нимә әйтте? Принято дине. Принято. Я вас услышал. Ае. Добро. Гадәттә нисек? Гадәттә моны оперативканы караһаң, нидән безнең глава менән бөтәһе доклад иттеләр дә, Хабиров замечание әйтә, адактан алар принято дип әйттеләр. Принято. Вот. Принято. Хуңгы фильм нимәкә караныгыз? Мин караным. О. Аңлашылды. Вершина. Нимә әле? Музыка бармы? Вершинаны караным. Шуна нисек? Не сеешь. Мен караным. Мен алдым. Юк, беләңме нимәгә куанам? Чөнки менә кайбердә утыраһың, нимә карарга? Бер сәгать буе эзләйһең бит. Бер сәгать. Адактан ниндидер менә матур постер табаһың да, вершина дип алган. И үләң бит инде. Ну ярай, ладно, ярай, караем. И нинди уйлармын? Опять какая-нибудь үләң бит инде. И караем да. И Дөрес ойлаганмын. Юк. Я сын окшаны, онда сын операторская работа нык күзле вершинала. Окшаным. Әйе, Айдан караным вершинаны. Һиңа окшанымы? Ну, сценарий нимәкә сюжет? Ну, еңмес түгел инде. Егет бал. Етемен егет бал арасында 10 бал. Ну, миңа нык окшаны. Бал түгел, башкортса мәрәй була. Мәрәй. Ете мәрәй. Мин карагым Шуңа килә, но куандым. мин аны яйлап утырып карагым килә. Ярай, нимәкә караныгыз яңарак? Дьявол носит Прада икенче. Урыс тышты. Дьявол носит Прада икенче. Миңа нимәгә охшаны? Иң төп тема теге кием турында түгел, мода турында түгел, ә менә искусственный интеллект, зумерлар басып киләләр бит инде, менә алгоритмдар нимәләр. 67. Шул булһын ти, мин белмәйм нимә ул, шул. Нимә беймәгез, яшьтәр? 67 дигәнсә. Вообще, мин бер яңрак мәктәптә эшләгән футболлар исән дип кайттым. Әле мәшәләр тоже. Шул, һеҙҙә шундай нимә куркытмаймы? Менә искусственный интеллект. Куркытмай, әйдә, һуңгы фильмдарда әйтәйек дә потом. Кулланабыз. Һуңгы фильмдар вершинаны караным да, әкисә генә Марти Великолепный да караным. О, мин дә караным. Окшаным. Әйе. Нимә дигән? Марти Великолепный. Марти Великолепный. Марсель? Марти великолепный. Был һинең турында Марсель великолепный. Марсель великолепный. Мин про себя подумал сразу. Мин почему-то һуңга казак әйберләрен карый башладым, короче. Казак фильмдарын и һуңга карам. Мин комедия дим, не күлә. Мин яңа караным да бит. Мин яңарак Иглин районында булгайным, бер магазин кайын икән бит. И һава алам дим бит инде. Шәрбәтле. И
алғайным бутылка язылған морсель. Шуға менеге қарайым да, шул морсель көйдалды да тұра. Морсель? От слова морс. Yok, onday evirler kübbet oldu. Demek ki stel tamakta mı, salavatta mı, Buharest degen pivnuşka var. Buharest birgi. Şunun olmak bundaga morsi. Менің hunga қараған фильмда түгіл, ол сериал, но ол бір сезон қысқа ғана аттығы ситкомдар қымақ енді. Прокурор деп атала, кім қараны? Прокурор деп атала, прям, о, юмор вообще. Илатқан кино. Ең ялатқан кино. Мен бірінші тапқыр ең наған шу Титаникта ел болды. Ана шу ишек, жабында ұрын еғыл. Мені бята бұла бітінде. Құсақлашап яталар елірақ бұлыр ені. Вот, мен бөтті теге оны теге немеке оправдательный нейдары деп ашам. Нешеп шунда ол теге еще ошайтып түшіп кетті. Дингет төбіне ашайтып. Титаниктам? Джек, ашайтып. Ысқындыға түшіп кетті. Бағыр. Шунда теге хүрәп мендеріп қалып қойғалар бұмай мейінде деп. Теге нық елләнім шул моментта. Хедеке? Илаған кино. Бір хатиканан башлап, кул түрлі кинолар. Біз ғомамен өт киноларды қарай өтнеме үшін, нендейдір хис тойғы кесірір үшін, я көлір үшін, я илар үшін, я Уйланыр үшін. ойланыр үшін. Ойлану Ойлану ол хис тойғы ма? Yok, histigi бывает эмоциональный асадак, а бывает уйланаһың, адактан уйлап өрөң, ода гына фикерлеп. Фәлсәфи уйдарға берилеп. Фәлсәфи уйдарға берилеп кетеп, шуга күрә шуның өстендә без яратабыз кинолар карарга һәм төшерергә шундайрак фильмдар тырышабыз әлбәттә. Миндә Наруто. Мин вот күлмәгән күлмәгән мин японский қарағаным жоқ. Покемон қарамағым мұны. Покемон қараным. Ну, это тігі замандан, тігі бұғындан бет покемон. Абына хақадырығы мұна мен көрем, яштар бөті әлі шул япон нейдерін қарайдар, мультиктарын қарайдар. Мен қарағаным жоқ. Нарутыны бір серияында қарағаным жоқ. Хемменген еше өргейнен драконымы, әлемеке мұтлық рәушті қара. Атака титанов. Атака титанов. Атака титанов көслі. Мен көбірек аптыраным, нешеп мен аңнаным неме тұранда. Драконым, атака титанов. Һәм иң ялаткан киноларның береһе Сестренка, Аңлекаш фильмы Мостай Керим буенча. Онда. Оныһы шәп булды. Шәп булды. Ней, бездә КВН-сыларда ошындай неме бар. Мәсәлән, без ковид мәсәлән сыгыштар яһаганда, командалармен КВН-дарда катнашканда, шуннан юморда караганда, без көлмәйнек. Онда, ну, һин аңлайһың, нисек шаярту төзелде, логика менән аңлата алаһың. Вот һездә ошо кино менән шулай ук буламы хәзер? Вот һез кино карайсыз, ну, буны яхшырак эшләргә булыр инде, мәсәлән. Генә шулай кинолар караганда технологияны күрәһең икән ул насар кино, технологияны күрмәй караһың икән ул яхшы кино. Без моны бүгенге көндә киноларда тик шулай итеп кына карыйбыз. Һәм гомумән юморда мин моны осрайым я КВНга, я тләндәй ЧБД һәм тапшыруларга мин бик һирәк кенә елмаеп кына шайтып алам, теге хахылдап көлеп утырганым юк. Бер нимә карап, бәлки мин Һоңгы 4 ел күптәр хахылдап көлмәйдер ул. Укырып илаган бар зато. Эс каткансыз утыраһың карап, шулай итеп көлгәне юк. Бик һирәк кенә. А мен исләнем ниндәй фильмдан хахылдап яңарак көлдем. Ул һәм иланым да. Ниндәй фильмдар бар. Илаң да көләһең. Нимәгә дип аталар ул норвежский бер фильм Я ругаюсь дип атала. Каранакай шәп кино. Ней турында синдром теге кешеләр Туретта. Хугынып яңлыш хугынып берләр дигән кешеләр. Инан күтә. Инан нахуй. Дип шойт. Ну күрәтергә ярабай инде үдеңдә. Мәһин күрәт. Күрәт алам. Юкмы? Ну, в общем, шул синдром буенча бер сын барлык на реальных событиях диск була башкортса. Сын барлыкта корылган фильм. Шундай фильм. Именно шунда рахатланып күлдем дә һәм илап та алдым бүтән әле. Мин хәзер хахылдап көләм, вот бер кеше өчен. Ләйләнән.
Вот прям хахылдап көләм. Ихлас итеп рәхәтләм, чөнки һин башың менән аңлайһың, ул юрамал эшләмәне уны. Вот шуның өчен нык көләһең инде. Онда бала нимәлер эшләй, онда колай, бесәй, шуныһы. И вот Лейла нык көлдертә мине хәзер. Онда ул хәзер беләгезме нимә теге туранан-тура әйтә. Вот нимә уйлай, шуны әйтә ла куя бит инде. Теге тапкыр кеше уны менән фотога төшә, кызлар уны менән осрашты. Ой, әйдә фотога төшәйек, Лейләкәй. Фотога төшә, башын бордыла уга фото төшкән сакта. Һез миңа охшамайһыгыз. Тыйнылар и китте. Тегеләр ха калдылар. Лейла ашлай теге после взрыва баралар. Кида атай кайда дип ашлай. Шан теге бер кеше һорай инде туганнардан. Лейләкәй, шан һин кемгә ныграк охшаганһың? Атайыңамы, әсәеңәме? Шайт гел һорайдар инде. Атайыңа охшаганһыңмы, әсәеңәме? Ул миңа каранлы. Шайт. Оценил. Алисага каранлы. Лейләкәйгә. Теге булды инде, нифига унизила. Кайнам да теге тапкыр балалар баксаһына баргайнык. Ну, беренче тапкыр тулы көнгә калды. Нимә, сындап та бардыңмы шунда, теге тулы көн бу? Нимә, садикта теге туалетка үзең бардыңмы? Әйе. Шуннан нисек бардың инде туалетка? Аяк менән. Ошай конкретно әйтеп куя, вообще шартлай ул шунда. Это уже остроумие называется. Икиле ничә яшь? 2 яшь тугыдай. 2 яшь тугыдайда остроумие күбрәк бетәгә караганда. Айнур Аскаров гаиләһе менән, балалары менән, бәлки һез дә күргәнһегездер, Америкага йөреп кайтты. Һәм шундай һорау, ну что там? Как в Америке? Как Голливуд поживает. Кызык, Голливуд астында ошо килдик тә, алтын ай менән әйткәндәй. Карап торгаң, аста бер зур кәзә элендә картон ашап тора. Ә бездә үлән ашайдар. Шо пиндосы. Бер нимә юк. Исә, аларда кәзәләр дә исәвен. Кагылашып яшәйләр. Шуныман кызык, бездә теге аптыраткан, нидер, Оскар, Аллея Славы һәм нидер, улар ябай, какырык төкүрекмен буталып беткән урамдар һәм теге беренчедән ул аптырата, икенчедән улар нисек уны матур итеп хата беләләр, дөньяга сыгара беләләр. Шундай пустяк кенә нәмәнән, әйбет, Аллея Славы. Бездә лә моны алда эшләй, әйбет. Тик бездә һәр авылда әйбет. Еңүгә 2-1 ел. Мир турытма, бөтен авылда ла бар да. Инише Hungarалатам. I love Аскар. Йөрәкмән теге һәр авылның. Шуны нәйсендер без хата белмәйбез, улар моны шуны яхшы гына хаталар һәм чөнки караң, бары нимәләр картондан, бары нимәләр шулай тип-тип генә эшләнгән һәм шуны Голливуд язуы тимәк картондан булганмы? Ну, картон түгел, уны алмаштырып торалар бәлки. Фанерадан эшләнгән дә, астында кәзә йөреп ата, әйтәм дә инде. Моны бер астында һәм бөтә туристлар килеп шунда эргәһендә йөреп аталар. Улайың бит инде бында, Голливуд, моны барһам, кызык булыр ине. Бик ябай нигенә икән. Кстати, учалыла кайдалар тоже Голливуд дип тауда язылган түгелме? Учалар. Голливуд дип язылган әле кайдалар. Нидер инде? Юлдыбай Учалы районында прям бер кайда Голливуд дип тоже язылган. Кем белә, язган кем? Кайда Уральскта? Уральск. Ике тракторист торайт фонында. Интернетта берне йөрөй. Скажи 300 тип. Тагы нимәгә аптыратты моны Америкага? Безгә әдрәк һөйләп китәләр, ничек унда яшәйҙәр, менә без белмәйбез инде. Нимә килә? Кызык, турист буларак барган бер ай тирәһендә булдык бит инде һәм кешеләр бик асыктар, гел генә елмаеп һөйләшәләр. Элек Задорнов көлә торган инде, ну тупые, улыбаются, как дураки, неискренне. А мин уйлайм, безгә лә күбрәк елмаер кирәк шулай итеп. Бездә лә шундай ук кояш Калифорниядагы һәм бездә лә шундай ук кешеләр һәм бер-берегезгә елмайһак, дөнья мин уйлайм матуррак булыр иде. Беренче елмаюың бәлки һинең ысын күңелдән булмас, әмма һинең ысын күңелдән миңа нисек була әле? Шулай итеп алдап кына елмайһаң да минең кәефем күтәрелеп китә лә, мин артабан ысын күңелдән елмая башлыйм. Менә шул нимә бар унда. Димәк, без бер-беребезне яхшырак итә алабыз. Һәм бер-беребезгә кәефте. Ул елмаюдан гына түгел бит ул. Ул мәсәлән шул ук менә кино тейһең, менә башкортлар кинога килмәй тиһең бит инде. Әгәр дә улар теге охшаһала, охшамаһала килеп ибет, һәйбәт кино булды дип кайтһалар ибет. Айнур ибет, икенче юлы прямо Голливуд урынында һәйбәт кино төшерәсәк, кәзәләр менән илһамланды. То есть итәк уны һәйбәт кинолар, но тагы ныграк тырыш.
Шулай һәм гел генә кешеләр бер-бире белән аралашалар. Таныш булмаган кешеләр small talk дип атала. Кыска гына һөйләшү, лифта булганмы, бер магазинга инә. Привет, хай, ой, хавай. Хәлләр нисек? О, һинең калай эштән шәп. Ладно, auf Wiedersehen, брат. Беренче класстан 5-нче курска тиклем немец телен өйрәнгән кеше. Хваю. Аны күпме йөрим бында Рәсәйдә, Башкортстанда, нидә Америкала, Нью-Йоркта булганда әллә көнне бер 2-3 комплимент алаһың үзеңә. Калай яхшы киенгәнһең, калай nice sweater, постоянно. Мин кигәнмен home свитерын теге курай менән эшләнгән. Берәүдә дә унда юк. Һәм миңа күрәләр дә гел генә мактайлар бит әле мин кызык. Бездә беркем дә ысын күңелдән килеп әйтмәй бер гасында. Калай яхшы киенгәнһең. Айнур, һин бүген ысынлап Минең футболканы мактал. Шәп футболка. Әйткәндәй, безнең логотипка охшаган, безнең дә Асқар фильм компанияның логотипы шундай уксы, шуңа күрә мин уйлыйм, Аллаһы үрдәр алды әле. Дип өметләнәбез. Фидан әргәндә фотога төшерегез, уның контракт икенче компания менән. Шуңа кызык, кемдең возможность форсат була бит. Форсаты мөмкинчелеге буласак, әлбәттә барып кайтыгыз, чөнки без озак кына елдар Анастасиямен беренче очрашкан көндән үк Анастасиямен әйтәне, Америкага барып кайтыр кирәк. Минем тәү теләгем Америкага барып кайту. Әйтәм, ярай, барыбыз гел эштәр һәм нисектер һузылып киттеләр. Моны 20 ел без бергәбез һәм барып кайттык, аксаны йәлләмәй. Алайда барып кайткан бит дип уйлыйм, чөнки ниндәйдер тәэсираттар, ниндәйдер дөньяга караштар үзгәрдеме? Зиһен киңәя. Әлбәттә, Европала күп йөренек буга тиклем теге гел генә Башкортстанда утырдык дип әйтә алмыйм. Кайда тидерәк барып итү, Хайбуллагамы әллә Америкагамы? Кайса Хайбуллага одаграк бара әйткәндә, анда монда инә башлаган, аманат кафаларына, дусларыңа инеп күрә башлаган, одак булып китә. Бunda бер тәүлек дөньяга кайткан. Мин әйткәндә, Исангылдан Акъярга барганда ла аптырай торган, "Касан килеп китәм инде ул мин Акъярга" дип. Алар үстеннән йөриләр, һаман да аптырайм, ничегендә. Вот белән. Мин иян сорага дикән, аптырап кайтам. Үстеннән, онда Хайбуллага дикән, "Зәллә елайрын үтергә кирәк. Хайбуллага барып үтерсен. Акъярга әйткән сиңа ишу әбешкә бит инде бит." Инде иттем сәң Юлдыбайга әйтәң дә иң авыр Юлдыбайдан һуң башлана бит ул. Юл тоже. Насар. Бер ел бит мин барган Хайбуллага. Туй үткәргә итеп барабыз бит. Хайбуллага. Күптән барган юк Хайбуллага. Ул вакытта исә егелмә теге пожардар булды. Хайбуллага туй үткәргә итеп барам. Кайдан алдым дигән уйман итеп барам инде. Шул Хайбулла районына ингәнек, унда теге тигез урындар бит инде басулар. Итегендә нимәләр яна, монда нимәләр яна, пожардар, короче. Мин дә мөхалаем. Безумный Макс теге фильмында ама китеп барам. Хайбуллага тегендә яна. Машинага череп куйдыңмы машина? Китеп барам. Туй үткәрәбез. Капыл гына Техастагы музыка башланды инде, капылна шляпа инде шулай. Без аны яшь сакта тим, хәзер дә яшьмен. Бала сакта Мексика дип торган Акъярды, Хайбулланы, чөнки бер-ике кактус ултыртсаң Мексика була куясың. Һәм бездә халык та шулайрак хәзрәк теге. Гел ел бит инде бездә Акъярда. Моны әле генә барып кайттык, бер-ике адна элек. Постоянно ели, ошай колакка өрүп тик тора. Һәм арата мин уйлыйм, бул елде әлеге көндә моны креатив индустриялар бара бит инде. Нисектер монетизацияларга кирәк. Елде хатырга кирәк ул елде. Ветровой нидер, фестивальдер эшләй. Инфо-цыганнар шулай да. Бик кызыклы булыр инде мин уйлыйм. Чөнки гел теге ер хатып һәм ердең теге нидерен недрларда хатып бай булмайды инде. Казылма байлыктардан. Казылма байлыктар. Нисек? Казылма байлыктар. Казылма байлыктар. Язып отырыгыз. Мен язып отырам. Форсат булганда. Бездә бер ел теге мәктәптә теге табигатьтә өйрәнү дигән фән булды бит инде. Шунда теге олимпиада булды инде, башлангыч класслар өчен олимпиада. Там онда харау булды инде Башкортстандың казылма байлыктары дип инде. Шунда бер малай кижер язып куйган. Ну казала бит, казала. Байлык, кишер зур байлык. Эх, бездә кишер генә нәтәләр инәбет. Эдләһәләр генә инәбет. Һәм гомумән Башкортстан һәм ерем, башкорттарым, рухым нисектер нимә гел күңел авырта һәм еш кына
Муртаза Габадуловичтан һүҙҙәр иткә килә, не спится, думаю, о Башкортостане тигән. Йылдан йыл нисектер шул турала күбрәк уйлай башлайың, нисек менә үҙеңдең тормошыңды, шуға күрә мин яратам һинең нейеңде, персонажыңды, Тайфун Курултаевич. Сөнки уның да күңеле уртаҡ халыҡ өсөн. Шул йылдан йыл нисек тирә-яғыңды матурыраҡ эшләргә, биҙәргә, матур йәшәргә. Ысын шулаймы? Ысын, әйе. Беләгеҙме, миңә нимәкәй теләйем? Мин бит анау Темәс менән бит Бөрйәнгә юлды эшләтермен. Фидан, зинһар. Анда бит төшөрдек үткән елда, анда ярдәм итеп булманы. Ну, ограничение скорости тора. Тора, әйе. Икән. Икәннән аша йөргән. И анау күгәрсе Морактан тоже Бөрйәнгә сыка. Прям бөтә Яҙып башҡа ултыр, туташыр ине. Принято. Принято, ярай, рахмәт. Послали, да? Үзді Ҡурай. Зыды Ҡурай. Ул оҙон оя бит әле ул. Ҡара, Ҡурайҙа бит Ҡурай тажы төшөрөлгән. Ҡурайҙа Ҡурай төшөрөлгән. Эйе. Тотоп ҡарарға яраймы? Рөхсәт. О, еңел генә ҡара әле. Еңел генә. Был ниндәй икән? Си бемольме? Һындырып ҡуйма инде. Ярар инде, не понтуйся, си бемоль инде башланды. Кеше Ҡурайын ауыҙыңа алма. Әйеме? Йәле. Башусан халғыртысы Идел Аралбаев. Әйдә, сыҡ, Идел. Итен сыҡ, әйдә. Әйдә. Ҡара, ул ҡайһы яҡтан тоторға белмәй инде. Бер заманда яшәгән Айнур Асҡаров һәм Идел Аралбаев. Таң тишеге менән Идел Аралбаев Ҡурайҙың тишектәрен төртөсләй башланы. Бары моң, эсе тулы моң, Идел әйтмешләй. Мына Иделдең дә эсе тулы моң, шуға күрә беҙ уның менән гел генә ултырып. Нишәп Марселдың да эсе тулы моң тимәк килеп сыға. Миндә юмор. Эсең тулы көләмәс? Эсе тулы көләмәс. Көләмәс туҡсай. Эсе тулы ҡабырға. Ярай. Ето әҙерәк көләмәс йыйыла башланы әле ул. Әҙерәк. Мин үҙгәрмәйем, мин нисә беләм бит. 1 граммға весым үҙгәрмәне. Нисек инде үҙгәрмәне? Вообще шул килеше. Юк, ҡартайған мына монда. Нейҙәр маршина нисек була әле башҡортса? Маршина нисек була башҡортса? Һырт? Һырнайҙар. Һырнайҙар. Һырнайҙар буламы маршина? Һырдар. Маңлайҙарҙа һырҙар ҡалдырып тип йырлайҙар. Ну, мына шулай биш барыбер. Мына Азамат һымаҡ мин инем. Элек шулай йәшинем мин. Хәҙер юлдар Марсел һымаҡ. Юлдар йөнәтәм тип нервларымды бөтөрөп. Ней, кирәк темаға күсәк. Әйҙәгеҙ, Идел Аралбаевҡа алҡыштар. Молодец. Ғәҙәтегеҙ юҡмы? Мин, мәҫәлән, һуңғы ваҡытта киноны гел бер үҙем генә ҡарарға яратам. Эргәлә бер кем дә ҡамасауламаһын өсөн, балалар аҡыр йөрөмәһен өсөн, кәләш артыҡ һорауҙар бирмәһен өсөн, мына ошай бер үҙем мин Юҡ, беҙ бер-беребеҙҙе яратабыҙ. Фидан, һин дә шунда юҡмы? Һин бәлки ғаиләң менән ваҡыт үткәргең килмәй. Юҡ, унан түгел. Мотлаҡ рәүештә кино ҡарағанда мин үҙемдең тойғоларым менән ошо киноға үтеп китеп шулай итеп ҡарағы килә. Бер кем дә алдаш йүгереп йөрөмәһен, ашарға тип саҡырмаһын һәм башҡа. Шуға күрә мин һуңғы ваҡытта киноларҙы ғаиләм мәҫәлән ҡайтып китә икән. Минең бер көнөм бар. Мин шул бер көн эсендә 4 кино ҡарай алам. Форсат менән ҡулланып. Һеҙҙә шунда юҡмы һеҙҙә? Миндә улай түгел. Һин йәш әле. Ну, бәлки шулай. Мин дә элек үбешеп, яратышып, ҡосаҡлашып кино ҡарай торғайным. Ай. Ну, бөтәбеҙ дә шулай булдыҡ бит. Шунан өйләндем. Егеттәр менән киноға йөрөй. Ну, әйе. Үбешеп, ҡосаҡлашып.
Һинең менән түгел, һәр мисал һинең менән түгел. Ну кызлар белән яратышып, кусаклашып, ятакта онда уттарды һүндереп, шайтып карай торгайнар. Ә хәзер бирүдем караем килә, нишләптер? Юкмы һиндә шул? Менә һин минең нидәләй, возрастта. Һиңа хатының камасаллайм, һораудар бирәм. Нимәшәне ул кайда китте ул дип сорашам. Нисегрәк Ну, бу? кайбердә шундай һораулар бирә, мин именно шул ук вакытта йендәнеп китәм бит. Шу йендәнеп китәм һәм үләм. Блядь. Мен кино карарга бирәгезме, юкмы? Юдай картайгас ким булыр мөмкин? Кем булыр? Картайлар булган который. Эй, йөрмә. Йөрмә. Вообще кеше яратмаган. Ну, енді күрәң, бик нык мәдәниятте хөрмәт итәһең. Әйе. Чтоб һиңә ниндәйдер онда кемнеңдер кызы. Камасалмаган. Всего лишь һинең балаларың. Оның контакттарында язылған балаларымдың әсәһе. Һәм ошо исәптән ниндәй һорау? Менә безнең балаларыбызны ничек өйрәтергә, кинога? Яратырга, кино карарга. Мәсәлән, Нима ондай һорау торамы әллә хәзер? тора. Кино Алла минеңсә өйрәтергә кирәкме? Ул просто күрһәтәң. Акча. Ну, әгәр мин бер үзем карарга яратам. Һине кем өйрәтте киногарга? Мин беренче гөн киноны шайтып караган. Экран теге якта. Мине беркем дә өйрәтмә. И потом яйлап кына шулай барылган. Икенче кино, өченче. Терминатор. Терминатор. Хүрәтелә бар икән. Шуңа ла куркмаган утырмаган. Такой кино буена аркамда утыргандай бит, кинодан сыккан. Шу хәтта мин хамландым. Симпсоны кем караганы бар Симпсоны? Ну, бүтәһелә караганы бар инде. Мин карамадым бер кыз. Симпсоны караны. Бунда заманса башкортлар утыра түгелме? Симпсон караганы бармы? Симпсоны, онда Гриффин и вот И тишина в ответ. Гриффин, и вот шуны карап, инде йоклап китәһең дә инде. И йоклап киткәнмен, телефонымда һүндермәгәнмен инде. И такой иртәнсәк уяндым инде. Теге һүнмәгән инде. Шаһын кәләшкә әйтәм, кәләш дим. Кәләш торган инде, нимәләр бешереп йөри. Теге нимәкә берәймәсәң бит инде. Теге берәймә алып кил. Ул миңа лимон тап килде инде. Такой. И вот мин белән почти 40 яшьлек кеше, и вот иртәнсәк мультфильм карап, лимон тәсәм утыра. Белмәйм, мин бүтән әле рекомендация бирәм Атака титанов. Мотлак рәвештә. Сюжетны көчлерәк нимә күргән юк. Айнур Аскаров алдында Атака титановты мотлак рәвештә тәкъдим итәм дип ни утырмайды. Карагандыр әле, караган. Караным, Атака титановтың әдерәк 200 серияһын караным. Ну, күрәңме, 200 серияга yeткән дә аның түземлеге. Юк, ул аңнаны, ёма, миңа үсешергәрәк онда тиклем тәзә дип карарыз. Концептуально просто, да? Башкортча төшерһәк Атака Филданов булыр. Фиданов. Атака Фиданов түнне юрган астында. Атака Фиданов. Кул көрәше. Атака Фиданов. Онда бер төнесендә бер нисә сезон? Бер сразу онда полный Полный метр. Атака Фиданов. Полный сантиметр. Теге кызлар беренче тапкыр күргәндә. Разально нашел шундай тема иштеп Бәлки залдан һораудар бардыр, юкмы? Юк, һинең безгә һораударың юкмы? Һезгә һораудар юк. Һезгә тик теләктәр генә. Ниндәй теләктәр? Уңыштар. Күбрәк башкортча һөйләшегез, шундай тапшырулар алып барыгыз. Миңа бик охшай һәм чөнки бик бездә йетмәй дип уйлыйм мин. Шундайрак жанрдар, күбрәк аралашу, яшьтәр өчен, яшьтәрне илһамландырыр өчен, яшьтәр үз теленнән оялмаһын өчен шундайрак нидер миңа уйлыйм бик кирәк безнең халыкка. Кирәк. Чөнки беләгез менә. Кирәк. Минсә кирәк. Һисәнсә. Кирәк. Юк, безнең бит телмәрне үстерер өчен. Ай. Кирәк. Килешәм тулыһынса. Еш кына теге һөйләйбез шуның турында. Ел һайын шуны һөйләйбез.
Елайын таппай. Ел сайын шуны бір теманы үйлей. Керек та керек, керек та керек, керек та. Шуға мен уже күле башладым. Керек та керек, керек та керек, керек та керек, керек та керек. Ну, башларға керек. Эшләргә немелер керек? Что, как ведемся, как бестолковые чиновники? Хәзер карагыз, нәмәке, как нәмәке доктор Беннер халыкка әйләнә лә инде. Хәзер Фидан превратится в это. Тайбой, Википедияға айнып қараным да, несенсе орында башқұрттар... Дүртенсе. Жоқ, икенсе екен. Элек өсінсі ені. Хәдір біз Башқұртстанда... Башқұртстан ісінде икенсе. Башқұртстан ісінде біз икенсе орында екен. Һәм айырмаға бірінші орыннан икенсе орыннан бик күп түгел. Мен айтам, эшләр керек. Балалар, evet. Атака Фиданов. Атака Фидан. Районнар бойлап йөрөй. Мен электорат үстерәм бит анда. Һәр районда бит. Нәмәке, керек дигән балалар керек. Керек. Бер театрда безнең дуслармен күп бит инде аралашулар һәм Фидан тиһәләр, Фидан Гафаров искә төшә. Әйткәндә һине бит уның айканлы кушкандар хөрмәтенә кушкандар Фидан. Шул Фиданның да бер нее бар, Фидан Гафаровның нее бар, һөйләп үтәйм әле. Минең дус Алма Самиров һөйләгел шул ниде әңгәмәне, хатирәне. Фидан Сафич йөрүатала ниде, гастрольләргә киһә, бер малай югырып йөрү дә. Нидең артында. Бу киләле бында улым, акса бүлеп бирәле. Мә, бәлки һин минең улымдыр дип. Ишо, ты концертта балалар сыгыла. Рөстәм Гыйззәтуллин турында шайтып һөйләләр. Рөстәм. Бүтә гастрольләрдә турында менә күрәшәң тиздән Идил Арылбаев турында шайтып һөйләй башлыйлар. Минең һөйләмәдем мин һәзер тарихта. Короче, Мунсага бардык, голубой. Уны һөйләмә. Мунсага барды, голубой озеро дисәң, всё, сразу тукта. Артаман һөйләргә кирәк. Голубое озеро. Санан Бардык. Минең кәләш ул башкортса нык, белә инде, но артык шәп белмәй. Безнең сәттәге һөйләшкәндә кайбер хирак осраган сүзләрдә ул белмәй инде. Шуңа мин теге Мунсага кердем дә, тирләп бешеп теге голубой озерога ныря инде, рахат. Ныря. Ой, Алла, килеп сыктым да инде. Шаның дитем инде. О, тәнзем берләйтем инде. Шаның кәләш ул үзе ишеткән беренче тапкыр инде. Шаның тагы Мунсага бардык та, кыздык та, кире килдек та, голубой озерога ныря, мин нырнул, шаның кәләшем нырнул сыктыла инде. О, шөмберләйт. Әйтем, нимәтең? Үзең шөмберләйтең инде. Шөмберләй. Беренче, вот допустим, мин утрауда турып калдың, бер үзең генә, и бер кассетаң алырга рөхсәт итәләр иңә. Ну, диск. О, һәйбәт тарау. Шул кинон, шул ниндәй? Ошо һәйбәт тарау. Ошо Рәхмәт. молодец, ошо һәйбәт тарау. Ярый. Булган бер Өстаган фильмын алгандар, карагандар. Мостай Каримде. Өстаган? Мин төшергән фильм, Әгәр дә утрауга эләкһә, Өстаган фильмын үземән алыр инде. Чөнки дорожкан һайларга була, башкортса, теләһәң русса, теләһәң инглиз субтитрларын ягып карарга була. Заманса 4 егет нисек безнең тауды коткаралар. Мин әйткәндә караным, бик һәйбәт төшерелгән. Сыныпта яхшылык турында. Теге балаларның актуаль да инде. Башкортлар тауда яклайдар. Бәлки әйткәндә. Күрә, пасхалочка. Мин уйлап куйгайным. Анда ниндәй тау әле? Сюжеты буенча Кирамәт тауы. Кирамәт, яшә. Кадрда безнең Кирамәт, яшә дип бүтәндә кыскаралар. Безнең кадрда Кирамәт тауын 2 тау башкарды, бере ул Йөрәк тау, икенчесе Тора тау. Шәп. Әйткәндә, бәлки һорау шундай түгел, тамашаларның кайда башкорт фильмдарын әлеге мәлдә карарга була? Ниндидер йыйынтык бармы, ниндидер сайт бармы? Бәлки Башкортстан киностудияның ниндидер үзенең рәсми сайты бардыр, шунда бөтә башкорт фильмдары бардыр. Кайда карар? Бөтәһе юк шикелле. Безнең Вот это неправильно. Моны аңлатам. Подход неправильный. ВКла безнең бар новое башкирское кино дигән бер төркем. Менә шунда иң тулы йыйынтык башкорт фильмдары, мультфильмдары, документаль фильмдар шунда бар. Шунда инегез дә карагыз. Новое башкирское кино. Онда сифаты һәйбәтме һуң ВКла карап тора? Сифаты
Белмәйм. Төрлесе. Ә. Төрлесе сифаты. Гомумән безнең Мине гел Бездә кызыксынды. менә без тоже конечно карай башладык бер киноны. Ой, чутка качество не очень да хүндерә. Безнең күптән бер теләк бар, ул бәләкәс кенә бер онлайн платформа асырга, үзебезнең телевизорда да булган, ул бер стриминг кымаграк. Булган унда Булган платформага куя булмаймы? Юк, булмай. Кызганычка каршы булмай, сөнки менә яһудларның үзләренең ние бар, мост дип атала, үзләренең платформалары бар. Кинопоискка без кирәкмәйбез, башкорт фильмнары кирәкмәй, сөнки улар айрым без уларга тәкъдим биргән, нишләп казак фильмнары дигән ссылкаһы бар, башкорт фильмнары, яһуд фильмнары, татар фильмнары эшләгез, кеше килер яле битер күбрәк кешеләрне дип тәкъдим биргән, улар әйтәләр безгә мондай ни кирәкмәй, сөнки без беркемдә дә айырып карамайбыз, без бөтәбез дә урыслар, моны без нинди фильмдар бар. Әйткәндә, минем фильмдарым күптәре платформаларда бар ул. Мен күрдем. Изуфу с любовью, Семья года, Отряд Таганок, улар барыгыла бар. Әмма башкорт телендә юк. Сөнки башкорт теле унда кирәкмәй. Яңарак кына үземнең Инстаграмда халгайным бит инде, моны Бумстримда 100 сумга карарга була безнең башкортса фильмды өстәгәндә. Күп кайда карарга була, халгайным бер кенә кеше караны. Моны 1 ай эчендә мин түгел, бер Мин булган бигрәк Анастасия. 100 сумга бер Идел ысынды. караны. Шуга күрә Бум? Нинди? Бумстрим дип атала ул. Мен беренче тапкыр ишетәм. Ссылкаһы бар онда, инәң дә түләйң дә караң башкорт фильмдарын. Шуга мин шундайрак эксперимент үткәргәнем, кеше безнең башкорттар хатып алып карый аламы, контенты юкмы дигән сорауга. Бу минең халкыма кирәкме, юкмы? Күрәң, юктыр. Шуга күрә кайса кайф төшүп китә. Карагыз әле менә иштәгезме? Менә шундай режиссер үзенең күңелендә булган әйтеп ултыра. Юк, гомумән бу бизнес булып китә аламы, юкмы дигән сорауга килгәндә, әгәр теләгез икән Салават Юлаев фильмдарын, белмәйм, Урал Батыр фильмдарын безгә бу фильмдарга карата пока спрос. Нимә тиләр әле? Онда һәйкәлендә төзәтә алмыйлар әле. Хорау түгел, шул кәрәге күренергә тиеш калган халыкка, әмма безнең өчен ни өчендер кәрәге күренмәй. Үзегез Телеграмда гына карайгыздыр әле киноны. Юк, мин уже 10 елдан артык тик подпискалар менән генә. Мин театрларга йөрим. Кинопоиск. Безнең башкортса бер яна шундай платформа булган. Нисек аталар икән? Башфильм дип алдык без. Башфильм? Домен сатып алдык, bashfilm.ru һәм киләсәктә бәлки берәр стриминг асырга хыял бар. Кеше инеп карармы, юкмы белмәйм. Телевизорда. Әгәр бушлай булһа, бушлай булһа, үзләре килеп установить итәләр. Карабыз. Яхшы сифатта булһа, и Циркамбалат төшә анда. Ишо мал кайткан булһа, Хәйр һавылган булһа, карарбыз. Әҙә әйткәндә Бәлки. беләгез, мин нидән, актер дәйен. Әйдә, мин космонавт. Шунан башларга кирәк ине. Фиданда без күрдек Хайбулла фильмында тетрәндергес роль башкарды. Юк, мин нимәгә әйтәм, Һинем тоже аслык заманда. Әйтәм 1 граммда өстәлмән дип әйттем. Һине шунда роль алгансың. Аслык заманда. Юк, мин яңарак миңа берәүләр скрин дибәрәләр инде. Нифига себе. Кинопоискта Скандарда. Нинди һинең һуңгы фильм Лето город любовь. Лето город любовь сериалында мин төшкәнем аны раскарында бер буквально анда 15 секундлык фильмга инде. Ну, кызык булды һәм Айнур Аскаров аны Кинопоискка алган. Мин анда киноактер гымагы бит. Киноактер гымак прикинь, менә шай. Кино постер бар да инде. Шан нәмәкәй. Нәмәкәй ул краткое содержание и адактан фотолар тора. Кем катнаша бу? Эпизодах. И шунда юк. Роль прямо. Төп роль. Актерлар. Список актеров. И мин турам. И мин турам бит алган шунда уйнаган, шаны Хайбулла уйнаган. Прикинь. Кинопоискта. Кинопоискта һәр шунда асадма, күрәтәм. Я шанмаган ни. Нимә? Мин тоже кинога төшкән бар. Беләһеңме шуны? Инде. Күрмәдеңме менә? Кассовый фильм. Әзер әйтәм. Нисек аталар? Зөһрә Буракаева төшерде аны. Минең йонтозым. Анда кемдә уйнаның ул? Мин беркемдә дә уйнамадым. Мин, короче, онда сакырдылар студентларны, бит. Онда Илшат Бүреләр турында бит. Илшат Бүреләр онда гитарала уйныйлар, улар ятакка келәләр кызларга инде. И онда, короче, бар. Там бәрәңгене урлайлар, ошо инәләр дә бер бүлмәлә, короче, йырлап ултыралар инде. И шул бүлмәлә күп студентлар йырлай инде. И шул студентларның бере
мен. И онда, короче, коменда келіп ина, өте шой мына коменда ішкі күліп ина, мен ошонда отырам, ерлап лишат бүрлер онда. Онда менден бір тапқыр ғана едім көріне. Келіп ина, и типа, так, неме шейді онда, и мен, Мен хотя бы хүзерім болды. Демек бәденім менен бір фильмда төшкөн бір менің үстінде бұл тәугі дебют, бәләкәсіне эпизод бар менің онда. Ол ине как раз көрмек. Yok. Мен да бір недер наркоманды ойнаймын. Һәм СБМ келелі. Тухмайдар. Иншал тухмай это иншал. Бір кинола түшті. Коллега. Қара. Ярай, давам ет. Ысынлап тухмай башланалар бізде онда. Бізде бит кинола алдап қана хугыша. А булар Башқұрттар не умеют же по-другому олар. Ролға көріп кетіп. Әлемде кикбоксерлар келділер де, СБМщиктар. И бізде просто елтерәткен алып тухманалар. А камера тоқонмағанда. Мен бір қайдала түшмәнім. Мен өзімді бір тапқыр актер етіп тойдым. Йоқлаған сақта. Вот айтам, сын айтам, йоқлаған сақта. Леонардо Ди Каприо ненде кинола түшті әлі ол? Посмотри. Остров? Жоқ, прям бай, ол бай онда. Не. Волк с Уолл-стрит. Онда бір эпизод бар, қайда ол накачался, көп таблеткалар естілі, ошай айтып ползет, ошай емгәкілі бара. Мен шул кіші етіп өзімді тойдым бір тапқыр. Hər айтам несек, мен есмәнім. Біләбін. Өткенде шуны обсудили. Әйе. Еспейхің. Онда мен йоқлап кеттім. Кроватьта йоқлап кеттім, как обычно ветенді. Шынан кішілі бар ветенді, шындай бір, неме, сонный паралич деген. Сонный паралич, біләң, нема? Әйе, білем. Ол қасан, хинің мейін уянды, әтәнің уянманы. Хин шул сақта ешқына кошмар көрәхің бірәйін. Қорқыныс бірәйінде түш, онда хинға кімдір югірә, онда бірәй әвеймі, білмәйім, неме хинға қорқыныс. И вот. Тәнің, көтіп тұр, тәнің уяны? Жоқ, мейін уяны. Аңың уянған. Хин қозғала алмайын, ұшай. Мұна, хин түшіңдәлі бір немелі әшлей алмайын. И ысын барлықтала бір немелі әшлей алмайын. И уяна ала алмайын. Шынан нендейдір моментта гіл хин аңнайын. Мен йоқлайым. Хин аңнаның, хин йоқлайын екен. И хинің алдың, мұна прям ұшай югірі бара. Вот нендейдір қорқыныс неме, мұна ол хині тұқмаймы, немем. И хин уяна алмай ұшай ятағың тиккені, ейвет. И вот мен ұңғы вақытта Алиса ергелей ата етенді. Жоқ, арауызда Лейла. Шол, ешан, ұшай айтып, мен ұңғы вақытта ұшай айта башланым. Түшімді. Уят, Алиса. Уят, Алиса. Әйе. Түшімді айтам. Алиса, уят. Алиса, уят. Ашыдан білем, мен қолымды қозғалтырға тырышам бетен дейі. И ол бесконечно длится. Вот хинда как будто 5 минут. И шыл айтып, мен уяндым. Оша айтып, уяндым, білем, нендей фразынан құлағым ешітті уже, ысын барлықта ешітті. Ошай, Алиса, уят. Ошай. Леонардо Ди Каприо таблеткой накачался. Осыл айтып, имгәклә барды. Вот шундай. Алиса, уят. И оп, уяндым да. И как күлә башланым шул моментта. Это біләңме немәгә? Чөнки һин Приморьеда йоклаң. Һин Башкортстанда йоклаһаң, һин тыныс кына йокларның. Рәхәтләнеп. Мәскәүгә йөреп, буна шулай бит бара. Эш күртеп. Менә минең келе. Минең келешим нык хаташа. И кутускы сөтеп хаташа, что onun хаташканнан, ул хаташып курка. Мен onun хаташканнан куркам. И вот есть два варианта. Вот түндә йоклап ятам. Мен инде йоклап киттең уша. Аркаман ятам, и түн уртаһында һиңа. И такой, и миңа әйтә, Марсель, салфетка алып кил әле. Түндә салфетка. И такой, ладно, торым. Кухняға кетерге ойлам. Зачем һиңа кухняға барырга? Мына бит салфетка дип мендерге күрһәтә. И такой, юк, кухняны алып келем. Кетем, салфетканы алып бардым, бит кулына тоттырдым, ул теге кул өртә башлады. Ну прям өртә. Һин инде зинһарысын типа
обойларға қолыңмен тыйма ты. В этом немага тиям. У тебя все руки в крови ты. Тәнің шүмбірлеп кеттің. Шүмбірләне, короче. Икенсе күні шоны һөйләйм бит. Мен теге салфетканы алды бит инде. Салфетканы специально подоконникка алдым. Иртәгә. Ул ышанмай, потому что шундай хәл булган. Ул икенсе күнне торды да, мен әйтәм, "Не, хаташайны кисәтем" ди. Юк, мен хаташмайм, юк, мен хаташмайм. Әйтәм, "Әйдә, подоконник түбендә салфетка ята." Әйтәм, "Значит, хаташканы зыга алып кара." Юморланды. Салфетка юк там, шучу. Оказывается, мен хаташканмын. Төштә калһын, без тамашалардан һорауларга күсәк. Мен үземнең тамашачыларга һорауым бар. Бая һин шулай итеп, Айнур Аскаров ярты сагать буе бадарда һәм көләштек. Һорау. Фәһимле, давай. Фәһимле булас. Кимгә YouTube'та караны безнең үткән сыгарылышты. О, кімдір қараны? Икәү. Рахмат. Рахмат. Был сыгарылышты. Хин борсылайның, ой, бигрәк Мен олдын просто- деп. Мен еңа неме дейнім? Кеше қарамай алып барыр. Рилстарда максимум рилстар. Юк, дөресен әйткәндә 40 минутка калдырырга кирәк минексә. Әллә инде, бигрәк. От бар қарамайдар. Борсылмаған. Бәлки карадылар. Қарағаннары уныһын да қарай. Ана Айнур Бурсула ниндәй һәйбәт нәфис фильмнарда Карамайдар. Карамайдар. Без монда рилслар өчен кайгырып утырабыз. Оят түгелме? Барсак! Намазың кайда? Блогерлар мені шайып тұрата, ол бір рилс түшірілерді, бір күні бойы ызаланып рилс түшірдім. Не залетел. Біз бір ел бойы елге яқын кіші эшлейбіз күні-түні. Не залетел. Тоже ултыраған қайғырып. Үкенесе бит ай. Үкенесе. Конечно. Ну, мен көрәм һинең башкортса аккаунтың һәр нисек ныграк өте бара ул һинең. Бара шикелле, нисем 1400-гә яқын кеше башкорттар бөтәһеләр дип уйлайм. Шуңа күрә онда бәлки кызыграк та булыр. Әйдә, бүген үк кайтабыз да. Айнур Аскаровтың киноларын хатып алабыз, дибет. Айнур Аскаровтың социаль сетьләренә подпишемся, кемдер бында бар. Үзебезгә генә һөйләшеп куя. Ой, рахмат. И кайтып мана шул нимәкәй башкорт киноһы, ул бит инде безнең башкорт мәдәнияте, ул безнең башкорт теле. Шунысын әйдәгез, бергәләп тотынайык. Рахмат. Әйе. Хәзер һораудар. Хайырлы кис. Айнур агай, моны хәл әйтәһе бит инде. Башкортлар өчен кино төшерһәң, улар кинога йөрмәйдер, аксаһын яләдәр тигез бит инде. Шундый ой фикерләр килгән сакта, сыз станавына башкортларның дип берәй икенче кайда барырга килмәйме монда? Американистларга, немецларга, кемдәргә, башка халыкларга кино төшерергә килмәйме? Бар, анда Шундый уйлар киләм. Килә түгел, уйдар гына түгел, онда контракттар да килә, кайсак сыгып йөреп киләбез ул без Белоруссиягә ла барып төшерәбез, Екатеринбург, Мурманскига ла сыгып төшердек, Буран фильмы, әлеге вакытта менә бер фильм Кадактар менән эшләнек Белоруссиягә. Бик тормышы авыр һәм миңа улай эшләргә охшамай, ни өчен дигәндә, онда мин икенче кешеләрнең мөхитен һәм икенче кешеләрнең хис-тойгыларын нисектер алып барып yetkерергә тиешмен. Миңа уларның нидер кызык түгел, үземнең башкортымның ни кызык, шуңа күрә Хатылмаган. хатылудан түгел ул үзеңә якын булуы, менә күңелеңә якынмы, юкмы? Миңа ул күңелгә нык якын түгел. Эшләй беләм, күптәр уны күрә, белә, сакырып торалар, Аллага шөкер. Әмма үзебезнең башкортлар турында фильм эшләгән генә. Шуңа күрә кайсак мине дурак диләр ул. Бар да икенче җирдә эшлә. Азамат агай Юлдашбаев әйтә, йөрмә бунда, Америкага бар да кайтма, шунда кал диләр. Мен әйтәм, белмәйм, калгы килмәй дип уйлап йөрүнем элегрәк, моны барып кайткандан соң бәллә бунда яшәргә була дигән уй фикерләргә килдем. Конечно, онда картондан Голливудта алган. Ничек монда яшәргә? Әйе, конкурска күсәк. Кем иң күп русса һүзләрне кулланды, шулга иң әз алкыштар. Шулай. Һәм ул еңелгән була. Аңлашылдымы? Кем иң күп русса һүзләрне кушты? Шулай. Һәм ярый, аны артыгын әйтермен. Нимә, Марсель агай. Жидкий аплодисмент. Так. Фидан Кылмөхәмәтов. Меньше, чем у меня. Азамат агай. Айнур агай.
Иң күбе мине. Yok, получается, еңілді. Мен еңілдім, біріншісінен еңілдім, екіншісінен еңдім, чөнки бүгін бик менің тілмәрім байыны һәм тілімді сарлатып үткерлеп алдым. Күрәң менде безнең файдалы тапшыру. Карале. Рахмат. Не, Тимак, yok, иң күп уға алқышланылар, ол еңілмәне, Ол Тимак. еңде. Ол еңілмәне. Ол еңде тием, еңде. Ол Иң кадыгы еңілһәң дә, еңелеүдә еңеү. Кемгә Бездә еңген? кем еңә? Марсель ағайға ма? Марсель Yok, ағайға. Fidanға да. Карале, мен саф башкортса һөйләшә утырдым монда. Я бүгін әсен әйткәндә, моны Мен- икенчегә күзәтәм, бүгін яхшырак һөйләшәгез башкортса Рәхмәт. Бөтәгез. Рәхмәт. Еңелерәк. Мин, ну, әйдә, минең менән Марсель арасында ише бер. Тагы бердә. Әйдә, тагы бердә. Марсель ағай. Ой, көсілі, ой, көсілі. Фидан. Мен Кеңе, бөтәгә мен һәр резко тайфун курултай шкаланып китәм. Резко. Шунан Ярай. хәзер телефонда сыгарала. Кем, минме? Шуна. Шунан бер телефонный книгаһын асала да. Шуна. Шунан һин без сайлаган кешегә шылтыратаһың да, машинаңды һатаң. Мәг? Так. Ханкардан бәйге. Без бит Без бергә һайлайбыз. Yok, туқта, бәлки заданиені һәйбәтрәк түлепсің. Юк, мен ойлаймын нормально. А вдруг немекәй? Береге машина. Ратмир Рафилович булһа. Кем ул? Мыр. Ол алмай ул. Хәзер алмай ул. Вақыты юк дип ишеткәйнем. Так. Хәзер. Азамат Юлдашбаев бар. Кемде һайлайбыз бергә? Ну бая искә төште Азамат ага, әйдәгез шуга шылтыратайык. Ниме? Азамат Юлдашбаевка шылтыратайык. Короче, идея такая. Арсен әйтте. Фидан, һин хәзер шылтыратаһың, любой, ну, машина һайлаган кешегә. Һин шылтыратаһың да әйтәң, бына мин әле Айнур Аскаровма утырабыз. Айнур Аскаровма икебезнең теге хыял, форсаж кино төшерергә һәм Башкортстанда, һәм безгә менә шундай форсажда төшерелик. Башкорт актеры кирәк и Марсель, моны мин икенче тапкыр катнашам бул тапшыруда. Икенче тапкыр Азамат машинаһын һатып маташа. Шуны һаттырмай да куяһыгыз. Хаттым бер машинаһын. Шуннан һуң, уның өчен Машинаһын алмайым тиһә, әйтербез форсажда әйтү. төшерер өчен Улай булгас машина кына кирәк, төшерәм нормальный диде. дип әйтәң. Һәм инде алһындар. Юкмы? Юк, миссия насар бу. Әйдә, форсаж. Мен үсекмәйм. Мен аңнаным мен. Мен һин аңнаным. Так. Фидан һин шылтыратаһың. Миннән машина алмай, рекламаны үткәрмәй. Так, хәзер. Юк, әгәр килешһә, мин әйтермен, машина уже бар. Как Ханкарда. раз нейдән Владивостан кайтып килә дип әйтермен. Только видеога төшермәгез. Мин Дигафорза. О, Лейсан Мазитова. Хәзер. Алло. Ләйсән, сәлам, уяттыңмы әллә? Yok, hayırlı kez. Хәерле кис хәлдәр нисек? Biz baba Allah'a şükür. Өйдә һәгезме? Hayır. Кара, Ләйсән, мин йомышман һиңә. Йомышман түгел инде, бер тәкъдиммен. Кисә Айнур Аскаров белән күрешкәйнек. Шулай әзрәк пиво ясап алдык та инде. Уйлай башландык бит инде. Айнур Аскаров хәзер баш фондка, шундай бер оешма бар. Шунда яңа сценарий бирә. Новый фильм, яңа фильм төшерәләр. Форсаж башкортса төшерергә уйлыйлар. Караган бармы Форсаж? Hayır. Вот Форсаж башкортса, Баймак районында төшереләсәк, икенче йоткул менән беренче йоткул арасында шунда уже локациялар әзерләнгәндер, каралган бит инде. Һин Так, подождите, несек икенче откол менән беренче откол арасында, если это вообще две разные стороны. Ну вот Айнурдан сорарһың, если что, ул һиңа шылтырата, миңа шайтып әйтте. Икенче йоткул менән беренче йоткул арасында төшерәбез дине. Павильон уже куя башлагандар онда. Төп рольдәрдә һин һәм мин. Но һин теге мин рольдә булам инде, һин эргәлә утырасаң. Но һин минең нисек әйтелә ул? Типа любовница һәм булам инде.
О, боже мой, астагфируллах. Нисек қарайын. Мен айтам Айнурға, юк, Ләйсан Мазитова уже химерген, оны вряд ли нейтір сақырырға керекмедір. Айда Гүлмираны деп қараным, ол айта, Гүлмира бірді менің фильмда түшті, менге оқшаман әті. Вот Ләйсан Мазитова вообще хәйветті. Ну, конечно, ярай, хорошо. Келешәң. Біз какой-то розыгрыш, да? Какой розыгрыш? Мен неме, розыгрышта мен йөрергә вакыт юк, мен яңы кисе асқындан қайттым. Ярай, молодец. Не, Ну, немеке керек, проба эшләйбезме? проба эшләргә кәрәк. Анда һинән дә, минән дә обнаженка кәрәк. Обязательно. Только бергә, бер караватта ятып и үбешергә кәрәк. Бердә генә, ну Супер, вообще гумор уехала, дымхинем обышырга. Мин дә Айнурга шайтып әйтәм, мен Гүлмира мен не сәламда. Ләйсан Мазитова мен юк дим битендә. Но алдан һөйләшеп куй Динар менән. Потому что Динар мен беләм ул не битендәдерәк. Теге Немекеерек. татарин битендәдерәк. Шунан, Ну, ревнивый. нормально обалдеть. Шундай шикарная женщина, ревновать итәләр инде, конечно. Гонорар, короче, 2-5 бармак бешерәләр. И Гонорар кәрәкмәй, юк, вообще кәрәкмәйме? гонорар. Юк. Yo, мен просто айтам Айнурга, ну, Ләйсәнгә точно 5 бармак кәрәк дим. Мен айтам, без этого она не работает вообще. Миңа бауырхак кәрәк. Бауырхак кәрәк миңа, 5 бармак ашамайм мин. Бауырхак кәрәк. Ярай. Не, машина ниндәй һинең деоматизм әле ул һинең? Деоматизмга мин һыймайм бит, һимердем дә инде. Точно, Динар молодец. Карале, не. Һәр ниндәй машиналар йөрегез? ВАЗ-2115. Тогда ул бармай. Юк, безгә башкирский форсаж, анда прям уровень должен быть. Поэтому Азамат беләң дә, Азамат Нүктәру. Шул нейдан Япониянан алып кайтам тине. Porsche Macan. Macan теге. Беләңме ул? Меня просто интересно, до какого времени вы будете со мной разговаривать и настоящую мушеводу касана айтырга икән. Миңа бала йоклатырга кирәк. Ну, кстати, бала булга еще һәйбәтрәк тине Айнур. Тагын Айнур имәтер әйтте. Кресло только. Артка куяк. Вообще форсаж 10-й Башкортстанда тоже неге Яханга осып китәбез. Ну, Яханга бит обнаженная сцена осылсак бат. Анны не сомневаюсь, Ләйсән. В общем, ярай, һөйләштек бит. Ярай, һөйләштек, конечно. Все, иртәгә выезжаем. Иртәгә түгел. Нишәп? Нишәп иртәгәлекте көтәргә, хәзер сыгай. Хәзер сыгай куй. Все, выезжаю. Все, ярай, выезжаю. Ләйсән. Давай, Все, рәхмәт. Упитам. Давай. Не, упитмай тор әле, мин Баймакта как раз. Бер сәт кылма, 2 сәт кылма арасында ятам. Уже килеп тема. Ярай, все, ярай. Бүтәһенә лә сәлам, яма, хайнар сәлам. Рәхмәт. Ашыңды куй, хәзер килеп үтәбез. Давай. Рәхмәт, пока. Пока, хуш. Сразу раскусила, да? Подхватила. Мен айттым ул. Бул шундый кеше. Шулай айтып неме? Балалар килеп сактарында. Тамам. Шуңа бүгенге тапшыру. Тамам. Зур рәхмәт безнең кунагыбызга. Айнур Аскаров, алкыштар. Айнур Аскаров. Һиңә иҗади уңыштар, яхшы, матур фильмдар, чтобы бөтәһелә Айнур Аскаровның вау, яңа киносы кан дип көтүп йөрүһендәр, как тигәне. Бөтә дөнья буйлап. Тиге көттеләр дә инде гана Мстители финалда бөтәһелә көтүп йөрүнеләр инде. Или там последний сезон Игры престолов. И шулай дип безгә лә көтөргә кирәк Айнур Аскаровның яңа фильмдарын. Амин, шулай булган, рәхмәт. Рәхмәт. Сәлам. Һезгә лә рәхмәт тамашачылар. Тагыла килеп йөрегез. Музыка. Окшаны дип өметләнәбез. Һау булыгыз. YouTube'да безне карагыз, яме тоже. Бұл дүнияның матурлығын көрәбен, кешелектің яхшы